Ne üçün башкортларда менә бүтән халыклардагы кебек дәүләте шул формада булмаган? Нишләп әйтәләр акефальный? Акефальный нәрсә бар? Теге башлыксыз, вертикальный түгел, горизонтальный. Нишләп башкортларда шундый форма булган микән? Нинди шартларда менә шундый яшәү рәвеше генә була ала? Мин сиңа әйтәм, иман көчле булган чакта. Иман көчле булган чакта бер башлык түгел, менә алар шулай горизонталь структура була. Менә кайбер галимнәр әйтә, башкортта менә дәүләт булмаган, или ул шундый халык, ләкин бүгенге көндә үз дәүләтен, шул исемен, телен, үзенең кем икәнен саклаган бердән бер халык башкорт халкы. Үз җирендә тора, үз телендә сөйләшә, үз динендә, сирре нәрсәдә. Нишләп аны хуннар читләп үтә? Хуннар килгән чакта нишләп алар башкортларны читләп үтә? Нишләп алар ала алмый? Нинди көч анда булган? Гади халык булса, таптак кына китәл, шулай бит? Юк, керә алмаганнар. Тюркский каганат вакытлары. Шулай, шундый ук хәл. Монгол дәверендә шулай ук. Килешү төзиләр, ала алмайлар, керә алмайлар. Ибн Фадлан нәрсә язып калдыра. Менә әйтәләр, бу башкорт ягы анда кирип булмай, рөхсәтсез. Нинди рөхсәт? Нәрсә турында сүз соң ул? Нинди көч анда? Без һаман белмәйбез. 20-нчы буатның башында инде башкортлар бетте, башкирский вопрос решен дигән чакта, башкортлар алада үзенең беренче милли республика төзиләр. Беркемнең дә көче юк аны төзергә. Беркемнең дә предпосылкалары юк. Башкорт бетте дип әйтәләр, ул килеп чыга. Нинди көч ята? Бөтен җирдә менә башкортлар аптырата. Кайын килә ул көч? Нишләп менә сибелеп ятая да, капыл гына җыелып алалар да, нәрсәдер эшләп куялар. Менә Заки Валиди мәсәлән, аның тормышында ул язып калдыра. Әгәр минем тормышымда Заки Валиди очрамаса иде, мин бик күп дусларым кебек бер приказчик, бай саудагәрнең приказчигы гына булыр идем дигән. Әгәр менә Зәйнулла Расулов тормышында очрамаган булса. Нинди зур шәхес Заки Валиди. Шулай әйтә. Шуңа бу башкорт рәхмәтле булырга тиеш. Иманлы һәм рәхмәтле һәм хушхал, кайфлы булырга тиеш. Кайф дип нимә әйтә? Күтәренке рухлы. Рухлы башкорт дигәндә ул нинди рухлы башкорт ул? Бары тик мин башкорт дип монда күкрәккә сугып кына түгел. Үз тарихны белеп, руыңны белеп, агачыңны, кошыңны белеп, ораныңны Алла белән бәйләнешле булырга кирәк. Ул вакытта син рухың Ходай белән бәйләнешле булганда гына син рухлы башкорт. Булай гына җитмәй ул, мин башкорт дип. Башкортка күкрәк суга, кич белән барып аракы ичә, шундый башкорт, бу рухлы башкорт түгел. Бу надан башкорт түгел. Шуңа безгә рухлы булырга кирәк.